Hürmetli rayondaşlar, bizim redaksiyamızda Qazan otlары бастыра торган менә шундый кесә китаплары бик күп. Менә сезгә әтием кайда Суслонгер дип аталган китапны укып үтәсе килә, бик үзәк изгеч, эчтәлекле. Аның сюжетында без инде кичкенә чакта ук ишетеп үскән хәбәрләр бар. Ул инде бәлки һәрбер авылдан да булгандыр, кемнәрнең якыннары Суслонгерда барып шулай эшләгәннәрдер. Менә шул бүлекне укып үтәм сезгә. Шәйхиен танымады Рәхимә. Киемнәре сәләмә, үзе коры сөяккә калган. Әле ярый хатынын күргәч елмаеп җибәрде. Шул елмаюыннан төсмерләде. Ләкин икесе дә ни дип әйтергә белмичә бер-берсенә карашып тик басып тордылар. Аптырагач, Рәхимә буш кулларын күтәреп күрсәтте. Пешәнеп елмайганда әйтте. Шәйхи дә хәленең шәп түгеллеген хатынына сиздерәсе килми имеш. Бүлмәдә икесе генә иделәр. Шәйхи хатынын агач сәкегә утыртты да: "Син, Рәхимә, борчыла күрмә тагы. Монда бөтен кеше шулай. Бер мин генә түгел, күрәсең бит, сугыш, Гитлер кабахәт. Борчылма син. Мин менә үзем борчылам әле, шул кадәр ерак юлга ник чыгасы иттең?" Рәхимә ирен кочаклап алды. Башыннан сыйпап күкрәгенә кысты. Күкрәкләре янә сөт белән тулган. Монда күпме күрештерәселәрен белгән юк, шуңа күрә ул ашыгып: "Ишек бикләнәме икән?" дип сорады һәм үзе тикшереп килеп, аның элгечен эләктергәч, янә Шәйхи янына утырды. Ах, бу мәсти нәселе, биле сынса да бирешәсе түгел, һаман елмайган була, үзенең эчәкләре эчәккә ябышкан бит инде кане. Рәхимә тиз генә бишмәт төймәләрен ышкындырды, кофтасын чиште һәм күкрәк изүен ачып, аның башын үзенә таба тартты. Кайнар сөт иренең битенә сиптерде. Бала имезгән кебек башыннан сыйпый-сыйпый ашатты сөтен иренә Рәхимә.